Ауыл хуҗалыгы идарәсе белгечләре чыбыклы җитештерү комплексы басуында көзге бодай куелыгын тикшерә. Быел да уңыш яхшы булырга охшаган. Район башлыгы җитәкчелегендәге комиссия чәчүлекләрне кабул итү барышында шундый нәтиҗәгә килделәр. Район территориясендә 64 меңнән артык гектар мәйданда чәчүлек җирләр исәпләнә. Бүген иртәдән бирле елдагыча сабантуй алдыннан инде нәтиҗә ясыйбыз. Инде һәр елны әйтәм, язгы кырышлары алдына чыгып киткәнче хезмәтегезгә карап хөрмәте булыр дип, ел сайын була торган кызыксындыру чараларын быел да сакладык. Механизаторга гаепле түгел, теге салкынның кире кайтуына да. Агрокөч акционерлык җәмгыяте район авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчелеге белгечләр агрофермаларның чәчүлекләр торышын карап, аларның сыйфатын бәяләргә тырышты. Шытымнарның куелыгын 1 квадрат метрга ничә үсенте туры килүен карыйлар, шулардан чыгып ел уңышына фараз коралар. Май башында булган салкыннар аркасында кайбер үсентеләргә зыян килсә дә, чәчүлекләр торышы яхшы дип билгеләп үтте район башлыгы. Барлык технологик таләпләрне төгәл үтәгәндә, яхшы уңышка өметләнергә җирлек бар. Иң мөһиме булганны саклап, урып җыю эшләренә кадәр алып барып җиткерергә кирәк. Чәчүлекләрнең торышы буенча билгеләнгән кыр батыры һәм бәйге җиңүчеләре Зәй сабантуенда бүләкләнәчәк. Нәтиҗәләр буенча Зәй шикәре 1нче урынны алды, 2нче урында Восток, 3нчедә Зәй агрофирмасы калды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.